Әгәр ураза тоторга ниятләһәм, ана шул ниятте тел менән әйтергә тейешменме дигән һорауга өстәп тагы яуап. Безнең яктарда шундый бер дуга таралган. Навайту ан асума минал фаджри илал магриби. Шундыйрак сүзләр бар инде. Ошо уразамды иртәнән кискә тиклем тоторга ниятләнем һәм башка мана шундый бер дуга гарәп телендә әйтелә. Беренчедән ондай дуга хадисләрдән алынмаган, кемдер гарәпсә әйтеп биргән дә шуны халык арасында тараткан. Һәм әгәр ул ана шул ниятте һүз менән әйтүгә карасак, унда мантыксыз нәмә бар. Логикага һыймаган. Мәсәлән, кеше әйтә: "Мин ураза тоторга ниятләндем иртәнән кискә тиклем." Ул ураза ул былай да шул гамәл бит инде ул. Иртәнән кискә тиклем кеше ашамай, эсмәй һәм билдәле гамәлләрне кылмай. Ул былай да аңлашылып тора. Ураза тотам дип әйткәс кеше, ул иртәнән кискә тиклем шул кояш байыгансы дип әйтүнең бернинди дә мантыгы, логикаһы юк. Кыскаһы, мана кемдер намаз кылырга теләһә, кыскырып әйтә: "Мин намаз кылырга ниятләнем, шул намазда мин хәзер рукугтар кылам, сәҗдәләрем буласак, әттәхият укыйм" дип. Был бит инде кызык хатта. Шулай бит. Мана шулай теге хадисләргә, дәлилләргә таянмаган эшләрне кешеләр ызалап торып ятлай бит инде, ятлата, кешеләрдән талап итә. Берничә тапкыр әйттек, үзләренең тормышында, якындарының, укучыларының тормыштарында кыйынлаштыралар. Шуга кардәшләр, динде дәлил менән алыр кирәк. Мана ураза булһынмы ул, намаз булһынмы, кешенең шулай кыскырып ниятен әйтергә бернинди дә хаҗәт юк. Билдәле вакытта без әлбиттә теге я был эшебез турында әйтәбез. Мәсәлән, ризамы ошо катынды алырга? Әйе, риза. Чөнки бында сөннәт шундый. Кеше әйтергә тиеш, игълан итәргә тиеш. Ләкин теге я был эшкә без ниятебезне әйтәбезме, я күңелебездә каламы, я мәсәлән язып куябызмы? Булар да бит инде сөннәттән алына. Әйтәйек, бурыс биргәндә без нимәгә язабыз? Әйтәйек, без саваплы эш булһын дип кемгәлер бурыс биреп торабыз. Безнең күңелебездәге ниятте Алла Тәала белә. Ләкин без шулай ук язып куябыз. Язуның үзенең айрым дәлиле бар. Коръәндәге иң озын аят ана шуның турында әйтелгән һәм бұл сүннәткә таяна. Үзебез теге кәрәкмәгән осрактарда ниндидер яңы эш, үзебезгә яңы кыенлык, проблема уйлап чыгару ул дөрес түгел. Ана шул теге ниятте кыскырып әйткән һәм булай инде. Ул мантыксызлыктың тагыла бер нәмәһе. Без ул нияткә тагы өстәй алабыз бит инде. Иртәнән кискә тиклем ураза тоторга ниятләндем. Мана хәзер һыу эсәм, кис буһа әйтәйек, нимәнлер ашайым дип, бұл мантыксыз, логикаһы юк кыскаһы.